Исәнмесез? Бетәбезме, калабызмы? Туган телебез, милли үзенчәлегебез, тарихыбыз исән каламы? Балаларыбызга, аныкларыбызга биреләме, тапшырыламы? Яки бөтенләй юкка чыгабызмы? Мондый сорау һәр вакыт туып тора милли үзаңлы кешеләрдә. Җавапны каян табарга? Татар матбугаты, мәгълүмат чаралары, радио, телевидение бу җавапны бирәме, юкмы? Менә Татарстан яшьләре газетасының 27 февраль саны. Телебезне кисәләр, телем дип атала бер укучының хаты. Менә ничек әйтелгән бит анда туган телебез турында. Бик авыр хәлләр икән туган телебез белән. Һәр кайда гамәлдән чыгару күренешләре күрә хатның авторы. Ватаным Татарстан газетасының соңгы калын санында Россия президенты Владимир Путинның милли телләргә мөнәсәбәте әйтелгән. Сер түгел, Владимир Путин соңгы елларда рус телен укыту турында ачык итеп яклап әйткәне һәм башка телләргә башкачарак мөнәсәбәте сизелде. Күрәсең, Россиядагы бу тенденцияга рус булмаган халыкларның мөнәсәбәте аңа да барып җиткәндер. Россия Конституциясенә төзәтмәләр кертү буенча эш төркеме буенча очрашуында Россия президенты Владимир Путин шулай дип белдергән. Конституциягә дәүләтнең халыклар телләрен саклавын күздә тоткан нигезләмә кертеләчәк. Менә ничек әйткән Эрмитаж директоры Михаил Петровский. Цитата: "Дәүләт этномәдәни күптөрлелекне һәм телләрнең күптөрлелеген саклауны гарантиялый" дигән тәкъдимне керткән. Һәм Владимир Путин бу тәкъдимгә уңай мөнәсәбәтен белдергән. Бу әлбәттә аңлаган кешеләргә сенсация кебегрәк кабул ителергә мөмкин. Шул ук вакытта белеп торабыз, соңгы атналарда Россия шәһәрләрендә, бигрәк тә милли республикаларында, авылларда прокурорлар тагы йөри башлады. Хәтта туган телне укыту, мәдәниятне укыту вакытында укытучылар планнарны да русча гына язарга тиеш икән һәм мөмкин кадәр күбрәк русча сөйләшергә кирәк икән һәм прокуратура моны күзәтеп тикшереп тора башлаган. Шул ук вакытта Конституцияга төзәтмәләр әзерләнгәндә менә шундый кызыклы һәм әһәмиятле тезисларда матбугатта күренә һәм Ватаным Татарстан дәүләт газетасы буларак моны үзенең укучыларына җиткергән. Менә Мәдәни җомгада Фуат Уразаевның мәкаләсе. 21 февральдә туган тел көненә багышланган чара татар иҗтимагый үзәгендә генә оештырылды дип әйтә ул. Һәм анда кемнәр нәрсә әйткәнен, нинди фикерләр яңгыраганын әйтә. Шактый авыр һәм күңелсез фикерләр дә бар, борчылган фикерләр дә бар. Бу мәкаләдә кадерсезләнгән ана теле дип атала әлеге язма. Шул ук вакытта, шул ук биттә Кытайлар да ашаткан дигән мәкаләдә язучы Альберт Хәсәновның 2 иҗат әсәре Кытайда Кытай теленә тәрҗемә итеп таратылган һәм аны бик яхшы итеп укыйлар, таратып алганнар икән. Әлеге китапларның тиражы 35 000 данә. Күрәсезме, димәк, әдәби әсәрләрнең халыкта кызыксыну уятырга мөмкинлеге бар икән. Фуат Уразаев бары тик татар иҗтимагый үзәге оештырган чарада гына булса, башка чараларда үткәрелгән әлбәттә. Мәсәлән, 20 февральдә Нурлатта әдәбият бәйрәме үткән. Әлбәттә, ул Тәлгать Нәбиуллины зурлау кичәсе дә булган, ләкин шул ук вакытта бөтен районда татар әдәбияты турында сүз барган, язучылар анда барган. Шул турыда язмада Вакит Имамов хәтта әлеге мәсьәлә буенча проблеманы да күреп алган. Нурлат шәһәренең сәнгать мәдәнияте диварында ул Нитребко, Мацуев, Церетели, Цискаридзе рәсемнәрен күргән. Шул ук вакытта Фәрит Яруллин, Илһам Шакиров, Әлфия Абзалова яки Альбина Шаһивратова рәсемнәрен таба алмаган. Ягъни, әгәр дә искә төшерсәк, кайсы җирдә сызлаганын, нинди хаталар җибәрелгәнен, бәлки аны үтәп тә була торгандыр. Шулай итеп, Нурлатта әдәби кичә, Казанда пирамидада шул ук көннәрдә әдәби марафон булганын да беләбез. Һәм бу марафонда 1200 кеше катнашкан. Хәтта җиңеп чыккан Саба районында катнашучыларның саны 239 кешегә җиткән. Казан шәһәреннән 77 кеше катнашкан. Ярты миллионлык татар яшәгән бу шәһәрдә. Апаста 70 кеше катнашкан. Ягъни йөзләгән, меңләгән кеше 50 китап укый икән. Димәк, өмет бар. Китапны чыгаручы да, язучы да юкка гына хезмәт түкми. Әлбәттә, хәзер милли телнең, милли рухның шәһәрдә урнашуы, үзенә урын табуы бик мөһим. Казанские ведомости дигән урыс телендәге газетта татар бистәләре турында зур язма бар. Андый чара үткәрелгән Казанда. Бу бигрәк тә мөһим, чөнки Казан ул урыслашкан шәһәр дип санала.
Татарские слободы, пример добрососедского диалога и совместного жития. Бу язмада түгәрәк стәлдә катнашучыларның чыгышлары, аларның фоторәсемнәре куелган. Шулай ук Томский шәһәрендә татар бистәсендә куелган матур йортның рәсеме бар. Башка мәчет рәсемнәре дә бар. Ягъни татар бистәләре, татар яшәгән һәр шәһәрдә булган, әле дә аларның калган өлешләре бар. Һәм Татарстан башкаласында да татар бистәләре бар. Анда барга кирәктер, чыгарга кирәктер һәм аларның да музейлары кирәк дип әйткән әлеге түгәрәк стәлдә катнашучылар. Менә ничек рус телендәге шәһәрдәге газетта милли теманы кызыклы һәм актуаль итеп күтәрә ала икән. Ягъни безнең газеталарыбыз, журналларыбыз, телевидение, радио гыйлем китерә, аргументлар бирә. Соңгы вакытта Иван Грозныйга һәйкәл куймау мәсьәләсе куерып китте. Ни өчендер Иван Грозныйга 500 ел буе урыс патшаларда һәйкәл куймаган, Александровский шәһәрендә, Чабаксарда куеп та өлгерделәр. Хәзер Әстерханда куярга маташалар. Кемнәр алар? Ни өчен? 7 көн дигән тапшыруда Илшат Аминов Яңа гасыр телевидениесында бу якшәмбедә тәфсилле мәгълүматлар бирде. Әйе, Иван Грозный чынында йырткыч кеше булган икән. Бу турыда дин эшлеклеләре, митрополитлар да әйтә, галимнәр дә әйтә, һәм гаҗәпләнеп әйтәләр, ни өчен бу кешене хәзер кире кайтарып һәйкәлгә әйләндергә кирәк дигән сорау куя. Һәм Татарстанның иң беренче зур ярчынлы телевидение каналыннан саллы итеп, ышандырырлык итеп, дәлилле итеп җавап бирелә. Хәтта рус телендә бирү бу юлы урынлыдыр. Бу мизгелләрдә әлеге тапшыру Яңа гасыр каналыннан бөтен Россиягә, бөтен дөньяга татар халкының һәм Россия халыкларының җан авазын ишеттерде. Димәк, теләк булганда, ихтияр булганда хакыйкатьне мәгълүмат чаралары аша да яклап була. Ләкин тарихны белү, гыйлем, фәнне белү җитенкерәми әлбәттә. Нәрсә ул Тартария? Аны әлбәттә без уйлыйбыз, җәһәннәм, уйлап чыгарылган җәһәннәм иле дип. Һәм бик шундый вахшиләрчә куркыныч, теге дөньяга бара торган тәмугы алды дип кабул итәбез. Ләкин андый сүз бар һәм Владимир Путин күптән түгел Минтимер Шәймиевка Тартария картасын бүләк итте. Шаярыпмы, чын уйлапмы? Чөнки чыннан да дөнья тарихында, чит илләрнең карта сәнгатендә Тартария дигән сүз һәм ил ачык итеп күрсәтелгән. Әлеге тема буенча Рафаэль Хакимов бер ел элек менә шундый китап чыгарды. Как возникла Великая Татария һәм чем она стала. Бөек Татария каян килеп чыккан дип әйтә. Һәм бу китап эчендә шулык Тартария, шулык борынгы карталар һәм нинди дәүләтнең каян килеп чыкканын турында яңа фикерләр әйтә. Һәм тагын бер китап язган Рафаэль әфәнде. Анысы тарих турында этюдлар дип атала. Анда тагы да күбрәк итеп, тәфсиллерәк итеп һәм уйлабрак әйтелгән Тартария карталарының каян килеп чыкканын һәм ни өчен ул Россия президенты аны укыганнан соң ышанып, инанып, Татарстанның беренче президентына китергәнен. Бу чыннан да кызыклы мәгълүмат. Бәхәсләсеннәр шул Тартария белән, шул китаплар белән, Россия президенты белән бәхәсләсеннәр. Алтын Урдадан килеп чыкканмы Россия, әллә киресенчә Алтын Урда Россиянең бер читенә эләгеп калган илме ул? Тарихны белергә кирәк. Менә шундый галимнәребез тарих турында шундый кыю һәм яңа фикерләр әйтә. Дип уйлыйбыз без һәм Рафаэль Хакимовның яңа китабы дөньяга чыккач, бу турыда әлбәттә кызыклы, тирән фикер алышу булыр. Менә Русия Дәүләт Думасы депутаты Фатих Сибагатуллин, Илелә фәнни хезмәт авторы, үзе авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгән булса да, берничә калын һәм саллы милли китап чыгарган, рус телендә булса да чыгарган Фатих Сибагатуллин менә шушы турыда инде китабын чыгарып өлгергәндә. Тартария и татары. Ягъни Тартария һәм татарлар. Уйларга мөмкин инде академик Рафаэль Хакимов һәм Дума депутаты, Татарстан фәннәр академиясенең әгъза мөхбире Фатих Сибагатуллин ярышып татар тарихын күрсәтәләр. Әлбәттә һәр кайсы үзенчә шәхси мөнәсәбәте белән күрсәтә. Һәм әлбәттә анда бәхәссез әйберләр дә күп түгелдер. Ләкин Тартарияны безнең татар халкына ачучы галимнәребез бар. Димәк, безнең өметебезне нигезләгән гыйлем һәм мәгълүмат һәм китап, журнал, газета, мәгълүмат кораллары, әсбаплары әле бар. Ягъни без әле яшибез, әгәр дә шушы әсбапларга кулларыбыз, күңелләребез, күзләребез кагылса. Хәзергә сау булыгыз.